Qur'on oyatlarında hem Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde terbiyecilerinin vazifaları ko'rsatilgan hem tiyishlisin o'tamavlari için kisatuvlar yasalgan. Balalarni tarbiyalao ul amanat hem onun javobligi da bek zo'r. Alloh Taala Tahrim surasining 6-oyatida aytadi: Ey iman keltiruvchilar, o'zingizni de, yurt ahillarıngizni de cehennem o'tidan saqlag'iz. Ya'ni o'zingiz shariat hukmlarini durust o'tab, jamoatlaringizga de shariat hukmlarini durust o'ratigiz. Ham bu Alloh Taala buyurgan farz ishlardan bo'lib turadi. Aysulu Garipova bolaların imonli etib, halal rizqini oshatib o'stirishga tirishadi. Lekin bolalar bog'chasi soylarga vaqt yetgach, ular bir naqadar qarshiliklar bilan uchrashalar. Halal milliy tarbiya olarliq bolalar bog'chasi bo'lmavi ochiqlanadi. Aysulu bu ishni o'z ustiga oladi. Birinchi bolaning sadika barga vaqt yetgach, qo'ya barык микән, qo'ya birик микән deb so'rovlar boshqa kela boshladi. Ham eng birinchi bo'lib adab, axloq, halal ashov shunday so'rovlarni yopirga kerak. Андай садиклар ул вакытта юк деймсең инде, 1-2 бәлки булгандыр, ито Казанда. Шәһәрнең эчендә. Без ул вакытта Биектауда яшәгән идек, һәм иң беренче садик булып Биектауда ачтык без аны. Без татарлар, һәммә без мөселманнар, беренчедән балаларыбыз татар телендә монда сөйләшә, халал ашавын ашый. Бездә монда авылдан сөтләр, иремчек, ит, май, сырлар бөтенесе авылдан алып киленә. Һәм ул безнең шундый зур преимущество имей. Һәм әдәп, әхлак, безнең буыныбыз татар, милли тәрбияле үсен өчен без зур көч түгәбез. Һәм әтиәниләр бик зур рәхмәт әйтәләр безгә. Шуннан да бөтен апаларыбызга, безнең булышучыларыбызга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу бик зур эш. Иншалла бик саваплы да булыр. Дини белемнәр бирәләр апаларыбыз, балаларны яраталар. Ул безнең иң мөһим әйбер эшкә алганда. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir ota balasına zotlu edep hem terbiyeden başka faydalırak нәрсә бирә алмас дип әйткән. Кешедә булырга тиешле иң зур байлык тәрбия һәм әхлак гүзәллеге. Әхлакны без иң беренче үз мисалыбыз белән бирәбез. Бөек динебез ислам карашынча дөньяда иң гүзәл, иң мөхәддәс, иң истинлекле гамәл балалар тудыру һәм иң саваплы эш балалар тәрбияләү. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem балаларыгызга кадр-хөрмәт күрсәтегез, аларны асыл кешеләр итеп тәрбияләгез дип әйткән. Гөлзар Вәлиева үзе дә 4 бала әнисе. Һәрберсенә аерым игътибар, вакытында аңлап, вакытында дөрес итеп шелтәләп алырга кирәклеген ул бик әйбәт белә. Психологиядә шундый контейнирование дигән термин бар. Ул кешене тыңлау, кешенең эмоцияларын кабул итә белү, ул эмоцияларны курыкмыйча кабул итә алу. Менә кичкенә баланың әнисен күз алдына китерсәң, кайбер әниләр бик аралар. Алар теге эш эшләп тормыйлар. Алар баланың төрле менә көн дәверендә баланың төрле эмоцияларын кабул итә белән аңа теге кычкырып елавына түзә белергә кирәк, әйме? Бик каты елаган баланы тыныч кына кабул итү өчен бик каты теге тыныч кеше булырга кирәк, әйме? Бу үзенә күрә бер көч таләп итә. Һәм шуңа күрә эшләүче әниләргә җиңел түгел. Балалар үстерә, тәрбияли башлаганда да аларны яхшырак аңлар, аларга ярдәм итәр өчен үзен камилләштерә башлый Гөлзар. Шул ният белән белем ала. Психология белән һәрвакыт кызыксына идем, ләкин ул теге үз белдегем белән генә дип әйтгәндә китаплар укып, анарысын төрле программалар бар бит инде психология, YouTube'та да бик күп дәресләр бар иде. Безнең Кәримгә улыбызга 12 яшь тулгач, аның как раз шул яшь үсмер чагына керү чорында, аннары бит инде 4 бала бар. Мин кайсыр вакыт менә шундый бер вакыт килеп җитте. Мин аңлыйм, минем белемем дә җитми, минем көчем дә җитми бу 4 баланы да нормада тотарга дип әйтим инде. Аннары үземә дә таләпләрем бик югары иде. Мин просто утырдым да менә шулай, мин не справлялась. И анарысын инде үзем менә шул психологка мөрәҗәгать иттем. Аннары кай вакыт менә үз өстемдә психологның ярдәмен күргәч, минем кызыксынуым уянды. Ни өчен әле менә үземне дә шул психолог ролендә Булмаска. Ни өчен әле үземдә шул психолог буларак эшләп карамаска.
һәм укырга кердем. Нәрсәсе менә яхшы психологияның хәзерге вакытта менә бик яхшы институтлар бар. Алар белем дә бирәләр. Һәм шул ук вакытта психология бит шундый сфера, анда теге белем белән генә китап укып кына булмый. Анда үз эшеңнән бик күп әйберне үткәрә белергә кирәк. Менә шул үз өстендә эшләп, үзеңнең өстендә менә шул тәҗрибәләрне үткәреп, үзеңне күбрәк аңлап, төрле яклап, име безнең бит менә әйтәбез, бар теневые части дип тә әйтәбез, име без шундый күләгә, без менә алга карасак та ярты әйберне күрәбез, без нәрсә артта бар, біз аны күрмибез. Үзеңне күбрәк өйрәнә, менә шул теге үзең күрмәгән якларын да күрергә өйрәнәсең инде. Фәнни психология белән менә безнең тормыш психологиясе ул бик күп әйбер белән аерыла. Безнең хәзер бик күп психологлар, үзләрен психолог дип атаучылар, алар күбрәк тә үз тәҗрибәсеннән чыгып әйтергә мөмкиннәр, име? Менә мин шуны үттем, димәк син дә үтәчәксең, менә ничектер теге үз тәҗрибәсеннән чыгып. Андый вакытта менә миңа килешкән сиңа килешми, сиңа килешкән миңа килешми, шулай бит. Һәм шуңа күрә без һәрвакыт менә шул фәнни яктан фәнни белемнәр белән үзебезне һәрвакыт тукландырып торырга тиеш дип әйтик инде, име? Шуңа күрә психолог сайлаган вакытта да мин шуны киңәш итәр идем, аның дипломын карарга, аның белемен тикшерергә, аның тәҗрибәсен карарга бик мөһим. Балалар хәят бакчасындагы гаилә агачлары, куакларының чәчәкләрен һәм җимешләрен тәшкил итәләр. Әти-әни балалар гаилә бакчасының аллы-гөлле чәчәкләре икәнлеген яхшы белә. Ул чәчәкләрнең исе дә гадәттә җәннәттән килгән райхан чәчәгенең исе кебек хуш исле, кадерле. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд галәйһиссәлам бу мөбарәк сүзләре белән нәкъ шуны аңлата. Мөхәммәд галәйһиссәламның оныклары Хәсән һәм Хөсәйн турында алар минем дөньядагы ике гүзәл гөлем, хуш исле чәчәкләрем дия идем. Нинди генә авырлыклар чыкса да, әти-әни бала белән сөйләшергә, аны аңларга тырышырга тиеш. Балаларга хәтта безнең киңәш тә кирәкми. Балаларга безнең аларны кабул итә белү кирәк. Әгәр мәсәлән бала сиңа килә икән, берәр нәрсәгә зарлана, без ничек өйрәнгәнбез бит. Без балага ышанмыйбыз, башта без һаман юктыр инде, алай түгелдер инде. Менә иң беренче сразу эштән чыккан әйбер, туктале, әйдәле башта бөтен якны тыңлап карыйк әле. Безгә бик мөһим балага ышанырга. Сиңа авырдыр инде кызым, сиңа авырдыр инде улым. Иң беренче менә шул теге принятие дип әйтәбез инде, баланы ишетеп, ничек син үзеңне хис итәсең, авыр булмадымы сиңа, менә шул хәлен белергә бик мөһим. Киңәшне алар бүтән кешедән дә ала беләләр. Әни булу иң мөһиме ул баланы менә безусловное принятие дип әйтәбез, русча әйткәндә. Безгә баланы менә ничек бар шулай итеп кабул итәргә өйрәнергә кирәк. Без бит аны һаман үзгәртәсебез килә. Һаман ничектер яхшырак булсын, идеаль булсын, менә шундый булсын, шундый булсын, шундый булсын. Һаман без аларны үзгәртү ягыннан. Менә бу аларны үзгәртергә тырышу үзебезнең тегендер нарциссическая травма дип әйтәбез инде без аны, име? Безне үзебезне кашандыр ничек бар шулай кабул итмәгәннәр. Менә күп кешене хәзерге заман кешеләрен карасаң, алар әниләренә, әни мин эшлә алдым, әни мин укырга кердем, әни мин менә шундый медаль алдым, әни мин менә шундый җиңүгә ирештем. Һәм алар ничектер теге, әйе кызым, шәп, молодец, менә шулай теге кабул иткәннәр. Берәр җире авыртып килсә, берәр җире сугышып кайтса, мәсәлән, малайлар, үзең ничек сугыштың, иди сам разбирайся. Һәм менә авырлыклар белән бала бер үзе ялгызы калган вакытта, как раз менә шул нарциссическая травма барлыкка килә кешедә. Ул нарциссическая травма безнең менә теге үз аңы дип әйтәбез инде, наша самость дип әйтәбез. Ул менә шуңа бик каты йогынты ясый. Һәм шул вакытта әгәр менә шул самость безнең повреждать итә икән, кеше ничектер үзеннән үзе шикләнә башлый, мин дөрес эшлим микән? Ул һаман бүтән кеше белән үзен чагыштыра башлый. Аңа ниндидер олы кеше сүзе кирәк була һәрвакыт. Син менә һаман шул теге әни киңәшеме? Нигә шуңа да һаман теге 40 яшьлек егетләр һаман әни былай тиме, былай тиме, былай тиме дип йөриләр ни өчен? Шуңа өчен инде сепарация юк дип әйтәбез инде без андый вакытта. Бала тәрбияне иң элек ана карнында булганда, аннары әти-әнисеннән ала. Ул шундый дөрес тәрбия алса, кайда гына булмасын, туры юлны сайлаячак һәм кешенең начар йогынтысыннан имин булачак. Кеше яхшылыкны гына күрсә, начарлыкның барлыгын белмәячәк тә. Инде икесен дә күргәч, ул акылга таянып, яхшылыкны яманлыктан аерачак һәм начарлыкка каршы тора алачак. Берәр әшәкелек эшләгәндә, бәлки мин игътибарны шулай гына аламдыр бала буларак. Бәлки мине этлек эшләгәч кенә күрәләрдер. Мен бишле алып кайттым. Ул бишләне, теге, как само собой разумеющееся, аны күрми дә уже әти-әни, уже шуның хәтлек күнегә шул яхшы эшләргә.
Үзең әйткәнчә, менә без бит инде һаман дөнья куабыз, һаман акча кирәк. Балалар тәрбияләргә дә бик күп акча кирәк бит, шулай бит. Һәм шуңа күрә тияни күбесенчә эштә булгач, балаларга игътибар җитеп тә бетмәскә мөмкин. Без мәсәлән бик каты арып кайтабыз икән, кайтабыз да һаман шул телефонга кереп китәбез. Бала тагын ашадыңмы, биш алдыңмы, барда тәртипме, тәртип, все. Ул да телефонда. Ул да телефонда, без дә телефонда. Һәм менә шул җылы контакт җитеп бетми. Әти-әни арасында җылы контакт булмау менә шул нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Һәм шуңа күрә мин психолог буларак та, әни буларак та шундый киңәш дисәң киңәш тә түгел инде ул, бәлки кемгәдер файдалы булыр. Безнең гаиләдә шундый традиция буларак керттек инде без аны. Атна ахырында бөтенебез өстәл артына җыелабыз, кайвакытта идәнгә тәмлешкеләр җыеп куябыз да, утларны сүндереп, караңгыда шәм кабызабыз да, һәм я әтисе сөйли башлый, я мин сөйли башлый. Бу атнада менә минем нинди авырлыклар булды, нинди хисләр мин кичердем. Бу атнада миңа нәрсә иң каты, нәрсә ошады, нәрсә бик җиңел бирелде, нәрсә авыррак бирелде. Һәм менә шул бер кеше менә шул шәмне тота да, менә лагерьларда хәтерлисезме, свечка дигән әйбер бар. Менә шул шәмне тотып, башта беребез сөйли, калганнар тыныч кына тыңлап тора. Бәлки кемнең киңәш бирәсе килә, кочаклашасы килә, бер-беребезне кочакларга мөмкин. Без аннары шулай менә әкренә бер-беребезгә шул шәмне күчереп, шулай сөйләшү алып барабыз. Гаилә җыены шикелле. Әйе, гаилә җыены шикелле. Гаиләнең дәвамы балалар, милләтнең киләчәге дә балалар. Алар булмаса, милләтнең тамыры өзелә һәм ул җир йөзеннән югала. Шуңа күрә кадерләп, саклап, матур итеп тәрбияләп үстергә тиешбез аларны. Гаиләнең инде бергә вакыт үткәрүе, бергә ниндидер сәяхәтләргә йөрү, ул әлбәттә бик күп күңелле хатирәләр бирә. Менә без әле 2 ел безнең машинада Төркиягә барганга менә быел 2 ел булды. Әле без аны һаман кайтып сөйлибез. Әни, хәтерлисеңме, менә шул вакытта шулай булган иде. Әти, хәтерлисеңме, шул вакытта шулай булган иде дип. Балалар һаман шул вакытларын сагынып сөйлиләр һәм шуңа күрә бу әлбәттә әти-әни белән балаларны берләштерүче менә шундый бик яхшы төйен дип әйтегендәме чара булып тора. Шуңа күрә мөмкинлекләрегез булса, әлбәттә, рәхәтләнеп. Ул гел Төркиягә генә барырга димәгән, безнең Татарстанда да менә күпме матур җирләр бар. Аллаһ Тәгаләгә ышану, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл итү, ул әле менә психологиядә бик күпкә алга китеш. Менә кем ышана Аллаһ Тәгаләгә, алар белән эшләүе күпкә җайлырак, аларның результатлары күпкә яхшырак, алар белән эшләүе күпкә җайлырак, чөнки менә без Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл иткән вакытта, ышанаган вакытта без резко контрольны җибәрәбез, Аллага тапшырабыз, һәм безнең күпмедер өлештә менә бу невротизм дәрәҗәсе аска төшә. Менә син күз алдыңа китер, менә без үзебезгә бөтен әйберне үз өстебезгә алабыз икән, миңа иремне дә контрольдә торырга кирәк, балаларымны да контрольдә торырга кирәк, 1, 2, 3, 4 бала, 5 бала кешеләр бар, эшне дә эшләргә кирәк, өйдә дә файдалы бөтен әйбер булырга тиеш. Менә бу бөтен әйберне башта тоту, ул бик күп көчне ала безнең. Кайсыдыр өлештә мин Аллаһ Тәгаләгә тапшырам икән, Аллаһым, сиңа тапшырам, минем эшемне синнән дә яхшырак белүче юк. Бу эшне тапшырдым. Иң күпмедер менә бу метафорично әйтсәк инде, ачылган приложениеларның берничәсен ябып куям да Аллаһка тапшырам. Миңа шунхаты җиңелрәк булып китә бу вакытта. Һәм шуңа күрә мин психология белән дин ягында бернинди дә капма-каршы килүне күрмим. Аллаһ Тәгалә безгә балаларыбызны дөрес тәрбияләргә насыйп итсен. Аларның игелеген күреп, 2 дөнья рәхәтенә, 2 дөнья бәхетенә ирешергә насыйп булсын иде. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت
وهو السميع العليم ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, muhtaram musulman kardeşler. Бүгінгі күнде бик көп түрлі тренингтар бар. Менә шушы тренингларның берсе кешенең шәхсиятен үстерү өчен юнәлдерелгән. Личностный рост дибез инде. Ягъни кешене тормышка башкача карарга өйрәтәләр, уңышка ирешергә өйрәтәләр. Һәм шушы уңышка ирешергә өйрәткәндә кешегә аңлаталар. Кешенең кулына акча тоттырып кына аны уңышка ирештереп булмый. Бүген ул акча бар, иртәгә син аны тотып бетерәсең. Ягъни кешене шушы акчаны эшләргә өйрәтергә кирәк. Яки акчага ия булганнан соң бу акчаны дөрес итеп тота белергә өйрәтергә кирәк. Һәм башкасы. Шулай ук инде дөньяда яшәгән вакытта сиңа нәрсә ярдәм итә? Кеше белән аралашканда яки уңышка ирешергә шул ук нинди ярдәм итә торган әйберләр, ысуллар бар. Дөресен генә әйткәндә, бу тренингларның әлбәттә файдасы да бар, кемгәдер бәлки зыяны да бардыр, буш сүз сөйләп йөрүчеләр дә бардыр. Әмма бу тренингларның бөтенесе дә бар безнең динебездә. Мәсәлән, шушы дөньяда уңышка ирешәсең килсә, дөньяда гына түгел, диндә хәтта уңышка ирешәсең килсә, шулай ук бу дөньяда син тапкан яки җыя алган, үзләштерә алган иң яхшы хәзинә дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям 3 әйберне әйтә. Менә шушы 3 әйберне үзеңдә булдыра алсаң, дөньяда да, динеңдә дә уңыш булыр ди. Нәрсә соң ул? Беренчесе калбун шакир. Рәхмәтле йөрәк. Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтле булган, кешеләргә рәхмәтле булган йөрәк. Рәхмәтле дигән сүз ул бик тирән мәгънәгә ия. Ягъни, син кешеләр белән аралашкан вакытта аларга карата рәхмәтле. Син алардан өмет итмисең, ә алган вакытта кайтарып бирәсең, яхшырагы, игелеклерәге белән. Сәлам бирсәләр, сәламгә җавап бирәсең, елмасалар, елмаясың. Я булмаса, үзең башлап елмаясың. Кешегә яхшы теләкләр телисең, яхшы хисләр кичерәсең, кешеләр белән дөрес итеп дуслашасың. Ул гына да түгел, син Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтле. Аның биргән нигъмәтләренә. Әз генә бирде икән, син шуңа да рәхмәтле. Синең берәр җирең авырта икән, икенче җирең авыртмаганга рәхмәтле. Бүген дөньяга уяндың, күзеңне ачтың икән, син аңа рәхмәтле. Бу нәрсә дигән сүз? Бу синең кәефең яхшы дигән сүз. Күңелеңдә ачу юк, көнләшү юк. Күңелеңдә кемгәдер нәфрәт юк. Кемнедер син гаипләп йөрмисең, һәм менә шушы хис кичерешләрең синең дөньяга таралачак. Синең белән аралашкан кеше моны һичшиксез сизәчәк. Һәм әлбәттә кешеләр сиңа тартыла, сине ярата, синең белән аралашырга телиләр. Алар синнән юмартлык күрәләр, ярдәм күрәләр, һәм шул сәбәпле үзләре дә сиңа шуның белән кайтарып бирәләр. Икенчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Лисанун закир". Аллаһы Тәгаләне искә ала торган тел. Тел
бу дөньяда бик зур уңышларга ирештерә торган әйбер. Әйтәләр бит әле, язык да Киева довел диләр. Ягъни тел яки башка телне белү, шушы үз телең белән дөрес итеп сөйләшә белү сине ерак җирләргә кадәр алып бара. Ягъни күп эшләрне эшләргә ярдәм итә, күп кешеләр белән аралашырга ярдәм итә. Димәк, син югалып калмыйсың бер каяда. Әгәр дә син дөрес сөйләшә белсәң, сүзләреңне сайлый белсәң, синең телеңдә матур сөйләм булса, менә бүгенге көндә дә кайбер блогерлар бар, видеолар төшерәләр телевидениедә яки интернетта. Һәм дә инде комментарийларны караган вакытта анда язылган, менә ничек матур сөйли, бер сүгүнү сүзе юк. Кара әле, дөрес сүзләр куллана һәм башкасы шундый сүзләрне әйтәләр. Ягъни тыңлап торган кешегә рәхәт. Ә бит син менә шушындый матур тел белән килеп берәр эшеңне эшләсәң, кешеләр белән аралашсаң, сиңа юллар ачыла башлый. Синең шушы телеңгә карап, синең белән дә шулай ук аралашалар һәм сиңа ярдәмгә баралар. Синең эшләреңне эшләргә шулай ук булышалар. Ә инде моның өчен телне чистартыр өчен беренче чиратта Аллаһы Тәгаләне искә алырга кирәк. Чөнки сүгенгән вакытта да белеп тор, Аллаһ Тәгалә ишетә аны сүккәнеңне, димәк сүгенүдән тыеласың. Аллаһы Тәгаләне искә алып, аңа рәхмәт әйтеп, матур сүзләр, зикрләр әйтеп йөрисең. Шулай ук динебез кушкан сүзләр белән, динебез өйрәткән төсле син шушы телеңгә хуҗа буласың. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, сөйләсәң яхшы сүз сөйлә, яки дәшмичә тор ди. Димәк, шушы телеңне кулланып, син дөрес итеп кулланып, гайбәт сөйләмисең, кеше сүзе йөртмисең шулай бит. Һәм инде менә бу үз чиратында сиңа дөрес итеп телеңне кулланырга ярдәм итә. Һәм инде күп юлларны ача, һәм күп эшләреңне эшләргә булыша. Өченчесе дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, зәүҗәтун салиха, яхшы хатын ди. Менә шушы яхшы хатын дигәндә дә чыннан да кеше аңлап бетерми, ирләр аңлап бетерми. Яхшы хатынның ни дәрәҗәдә ярдәмчел булуын. Әгәр дә акчаң күп булса, ул акчаңны әрәм-шәрәм итми, кеше көнләшерлек итеп күрсәтми. Әгәр дә акчаң әз икән синең, ул зарланмый, синнән таләп итми, үзе ярдәм итеп тора сиңа. Булмаган әйбереңне бар итеп, иләреңне җыштырып, шушы тормышыңны кыра яхшы хатын. Яхшы хатын ул синең турында яманатыңны сөйләп йөрми, ярдәм итә. Әгәр дә инде берәр инде начарлык кылып җибәрсәң, шул начарлыгыңны төзәтеп җибәрә. Менә шушы ул яхшы хатын, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм аның ярдәме бик зур. Бүгенге көндә кешеләр матур хатын алырга тырышалар. Әмма матурлык иртәгә бетә. Әмма хылкы, картлыгы кала кешенең. Шуңа күрә дә яхшы хатын дигәндә тәрбияле, хылкы дөрес булган менә шушындай хатын алыгыз ди. Менә бер караганда монда акча турында сүз бармый. Моннан алтын эзләгез, шул алтынны тапсагыз, бөтен әйберегез булыр дигән сүз юк. Монда хәтта сәламәтлек турында да сүз юк. Чөнки сәламәтлекне син сайлап ала алмыйсың. Әмма менә бу өч әйберне бөтен кеше үзендә булдыра ала. Әгәр теләге булса, ымтылышы булса, аңлавы булса. Менә әгәр дә шушы өч әйберне булдырсак, мөхтәрәм кардәшләр, тормышларыбыз да башка якка үзгәрер иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.